Алабыз ЖЧЖ респект алабуға. Исәнмесез, кадерлі дуслар. Сезнең каршыда Алабуганың җыелма командасы ЖЧЖ респект. Сез белмисездер, ләкин безнең шәһәрдән искиткеч күп талантлы шәхесләр чыккан. Менә мәсәлән Марина Цветаева, Надежда Дурова, Иван Иванович Шишкин, Дмитрий Иванович Стахеев, Махеев. В общем, татарлар юк бездә. Дип уйлагансыздыр, ләкин без бүген аның киресен исбатлаячакбыз. 1, 2, 3, башлыйбыз! Мондый хәлне Алабуга маршруткаларында гына очратып була. Бусы артык инде, иптәш, торыгыз! Кадерлі дуслар, Алабугада сәгать 9-дан соң утларны сүндерәләр. Шуңа күрә анда җыелышып, сөйләшеп утыру модага кергән. Күз алдына китерегез, 3 ират фәлсәфә куерта. Иптәшләр, менә мин аучы. Эшнең кызыгы бит инде сөяк кимерүдә түгел. Главный процесс, иң мөһиме. Юату процессы. Нәвин балыкчы. Эшнең кызыгы бит инде кылчык чәйнәп утыра түгел, дөресме? Иң мөһиме процесс балык тоту процессы. Менә минем 12 балам бар. Мен, конечно, аларның бөтенсен яратып та бетермим инде, но иң мөһиме процесс бит. Процесс! Дуслар, Алабугада әти-әни сүзе закон. Әмине! Утыр, беренче кычкырганнан йөгереп чыга торган кыз түгел син. Әмине! Утыр дим, кычкырсын, бөтен күршеләр ишетсен, ничек ул сине ярата. Утыр. Ярар, Бебинур! Соңга калдык. Дуслар, күз алдына китерегез. 2 авыл кызы беренче тапкыр Казанга килгәннәр һәм культурны русча сөйләргә тырышалар. Мега. Икея. Подружка, ты сумку возьмила? Возьмила түгел, бирила, дөрес сөйләш. Деревня. Өзің деревня. Кадерлі дуслар, үзебезнең чыгышыбызны безнең спонсорыбызның сүзләре белән бетерәсе килә. Акчадамыни бәхет дуслар. Исән булыйк. Рәхмәт.